Hayırlı Яңа ел кичләре дуслар, эфирда музыкаль биеклек тапшыруы һәм мин Ранил Нуриев. Шушындый матур Яңа ел кичендә бергә булуыбызга мин шиксез бәхетле. Ел дәвамында безнең хит-парад сезне иң матур һәм иң яхшы җырлар, популяр җырчылар һәм аларның клиплары белән таныштырып барды. Һәм сез, кадерле тамашачылар, аларның иң-иңнәрен 2017 елда TMTV премияләрен тапшыру тантанасында күрә алачаксыз. Бүгенге тапшыруда 2017 елга бераз фаразлар ясап карарбыз. Хит-парадыбызның кайсы җырчысы нинди номинациядә җиңә алыр иде һәм гомумән алар өчен нинди номинация туры килә. Бәйрәм чыгарылышын башлыйбыз. Яңа елга бүләк буларак мин тапшыруыбызда барлык резидентларны да калдырырга шат булыр идем. Ләкин бәйрәм булуына карамастан хит-парадыбызның кагыйдәләре үзгәрми. Бүген ул музыкаль биеклек хит-парады белән сау буларса да, TMTV премиясендә без аны һичшиксез күрербез дип төгәл әйтә алам. Сезнең экраннарыгызда Гүзәл Уразова. Хәзер дуслар 2016 елның музыкаль биеклек хит-парадының соңгы премьерасы. Бүген ул безнең белән бергә яңа елның музыкаль биеклек хит-парадына аяк баса. Һәм без аңа үз чиратыбызда зур уңышлар телибез. Каршы алыгыз дуслар, сөйкемле, шибәр һәм талантлы җырчыбыз Гөлназ Батталова. Sular aksa, söndürüp uşakны basarma. Belki esse yakınlardan Jelaparday kuke aşarma. Sanalarga to'la dünya, Uz maqsadыңа sen to'g'ri qol. Alda yo'l avır bo'lsa da boshqani saylarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib borar, yangi taqlar ota bor izlarni yo'qotda. Meros bo'la qolgan ota bobolar, bom borisi yo'ldan biz o'tlaymiz onga. Yazgı saf jir bular davam, jil bilan mahabbat taralar. Suv yoqqan tufraq ham havo, har vaqt yanasha bo'lar. Mo'jizaga to'la dunyo, ümitimni ura xiyolga. Olda yo'l avr bo'lsa da boshqani saylarga
Mucizaga to'la dunyo, ümitimni uraqiga, olda yo'l og'ir bo'lsa da, boshqani soylarga oshiqma. Bugün hit paradımızın 9-cı orunun yaulauchi Artur Marat dueti 2016 yılda TMTV premiyasına iya buldular. Ozgan yılını duetimiz "Iң тәмле күрәш" номинациясында жеңіп шықты. Әлеге тапшыруda Artur белән Марат матур тавыш ияләре генә түгел, бик оста һәм тәмле итеп пешерә белүләрен дә исбатладылар. Кем белә, бәлкем егетләрдә кулинарияга карата кызыксыну уянып, үзләренең рестораннарын да булдырырлар. Шәхсән мин үзем дегустациягә бик теләп барыр идем. Əgər mini zəbzəngər күккә qara Sin яшәгән якка таба Аккошылар өчеп бара Тик әйтәле мәхәббәттә Akışlarga tengimiz Teng ekanimiz akış bulсын Bizning şartlı bilgimiz Özlersin sen akışlarını Saklasa Tip kaygırma zəngər gökdən Akışlarını tapmasa Onlarının büyük ömürləri Zəngər gökə bəyləngən Hükmü akışның ömürü Ak bulut qayləngən Bik sağınsan ak bulutlar Күренер akış bulur Ak mamıklar var idi Işırtır akış bulur Kar bürtükler
Миңа калса, TMTV премиясендә иң яхшы квинтет номинациясын булдыру турында уйлый башларга кирәк. Бер туган Гынюлинлар квинтеты үзләренең туганнарым җыры белән бик күпләрнең йөрәгенә үтеп керде. Әлеге проектны кызлар уңышлы гына башлап җибәрделәр һәм аларга алга таба да бары тик уңышлар гына телибез. Әлеге татар эстрадасында алардан кала квинтет юк. Шуңа күрә дә кызларга иң яхшы квинтет номинациясендә көрәш авыр булмас дип уйлыйм. Шулай да ничек буласын без бары тик TMTV премиясендә белә алабыз. Әлегә туганнарым дип исемләнгән клип сезнең экраннарыгызда. Хәлләрменең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Эшләренең киңәшләре, серләренең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Туганлык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлар матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Хит-парадыбызның 7-нче урынында бүген Әнвәр Нургалиев. 2016 ел Әнвәр өчен уңышлы булган. Ел дәвамында ул инде Татарстанда да үз аудиториясын тупларга өлгерде. Шуңа күрә дә Әнвәр Нургалиевны TMTV премиясенең ел ачышы номинациясендә күрү бик дөрес булыр.
Ötse yıllar dizelip sofkan, yürek hamanda seni yaratan. Otlarda yürümey, haberin kilmey, iki arada tiren kar yatan. İki arada tiren kar yatan, yürek hamanda seni yaratan. İki arada tiren kar yatan, yürek hamanda seni yaratan. Bilmem kim bilen ömür itesen, tükenesindir, o bit min tügel. Minde gül sine sağınam şolay, ikinci yarım sina ting tügel. İkinci yarım sina ting tügel, tükenesindir, o bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel, tükenesindir, o bit min tügel. Bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son bilsin miken, son bilsin miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son bilsin miken, son bilsin miken. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son bilsin miken, son bilsin miken. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günümde yok. Son bilsin miken, son bilsin miken. Jır bilen sina selamlar yollayım. Tınlıysan miken, son bilsin miken. Узган елны иратлар арасында иң стильле башкаручы номинациясендә мин җиңү яулаган булсам, хатын-кызлар арасында Гөлназ Солтанова әлеге исемгә лаек дип табылды. Зәвыклы, матур, моңлы сандугачыбыз Гөлназ Солтанова бүген 6-нчы урында. Аның сагыну җыры бары тик сезнең өчен. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda tanılğan yaş җырчы Гөлназ Солтанова. Һәм инде бик күп радио dinləyicilərini кызыксындырган сорау Гөлназ сагыну җырының тулы тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннән көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшем серле калана, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам
Yıldızlarga uğrilse de boyun, Tomurlarım jirge beylenyen, Sismelerinin sırlı şildir evvel, Min jırlısı jırga eylengen, Canğa yakın kişilerim bilen, Kaynap yaşayım sırlı kalada, Emme düşlerimde yalan ayak, Bağlanı boylap şaban hamanda. Туғанıyım нишік рәхәт миңа, Барлығын ғана білсәм дә, Сиңа қайтқаш мин ғапға диванам, Кім булсам да қая йөрсәм дә, Canğa yakın kişilerim bilen, Kaynap yaşayım sırlı kalada, Emme düşlerimde yalan ayak, Bağlanı boylap şaban hamanda, Bağlanı boylap şaban hamanda. Hit paradыбызның уртасына да келіп жеттік, һәм біз бүгін TMTV премиясы турында сөйләшәбез. Узган ел иран җырчылар арасында тамашачы мәхәббәте номинациясендә Ришат Фазлыәхмәтов җиңү яулаган. Ләкин әлеге номинациядә җиңеп чыгуына Ришат бер дә ышанмаган. Премиягә лаек дип табылгач, ничек сөйгәнен ул бүген дә хәтерли. Үзенең җырлары белән тамашачы йөрәген яулаган Ришат Фазлыәхмәтов музыкаль биеклекнең 5-нче урынында. Бакчаларда мин йөрим, Сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, Шау чәчәктә ак сирин, Ак шымырта ак сирин, Кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, Мин гашык булып йөрим. Ак шымырта ак сирин, Кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырта ак сирингә, Мин гашык булып йөрим. Урамнарда мин йөрим, Мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, Бер минутка да түзмим. Ак шымырта ак сирин, Мин һаман сине эзлим. Ак шымырта ак сирингә, Мин гашык булып йөрим. Ак шымырта ак сирин, Мин һаман сине эзлим. Ак шымырта ак сирингә, Мин гашык булып йөрим.
çeşekler kulağımda, turam senin yolunda. Niler iken oyunda, kimler iken koyununda. Akşamırta akı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşamırta yak siringe, min aşık bulup yerim. Akşamırta akı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşamırta yak siringe, min aşık bulup yerim. Akşamırta yak siringe, min aşık bulup yerim. Min aşık bulup yerim. Min aşık bulup yerim. Liliya Gıymatdinova uzgan yılını TMTV premiyaсын Liliya Xayrulina bilen buluşkan idi. İki güzel jırşыбыз iň ýakşy ijady tandem nominatsiyasında jiňu ýawladylar. Liliyalar bu ýylda sınatmaslar dep işanyp kalabys hem Liliya Gıymatdinovanyň Yaratkanda dep isimlengen klibini garaýbys. Yaratkanda jan atkanda, bara dünyada tügerek. Koňuller kanatlanyp uça, güýe ýazdy kuberek. Yaratkanda jan atkanda, koňuller şeşek ata, kızaryp quýaş batada, yılmayıp taňlar ata. Yaratkanda, dünyama tur yaratkanda, dünya king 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 king, para kışlar bizge tin. Yaratkanda, dünyama tur yaratkanda, dünya king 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 king, parly bulyk sinde min. Yaratkanda jan atkanda, aşkyny hypdyra ýürek. Aşkyn uşan ýaş ýürekge, tittiňigine kirek. Yaratkanda jan atkanda, koňuller şeşek ata, kızaryp quýaş batada, yılmayıp taňlar ata. Yaratkanda, dünyama tur yaratkanda, dünya king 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 king, para kışlar bizge tin. Yaratkanda, dünyama tur yaratkanda, dünya king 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 king, parly bulyk sinde min.
Хит парадыбызның беренче үчлеген ачып җибәрәбез һәм киләсе резидентыбыз Мәликә. Билгеле җырчыбыз иң яхшы төркем ел ачышы номинацияләрендә катнаша алмас иде. Ә менә үзенчәлекле тавыш һәм иң сөйкемле җырчы номинацияләрендә катнашып, Мәликә һичшиксез лауреат була алыр иде. Бәлки Мәликәне без 2017 елның TMTV премиясендә күрә алырбыз. 15 апрельдә барысын да белербез. Әлегә Мәликә сезнең экраннарыгызда. Яратуым бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очамын. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Яратуым матур җырың булып, бар дөньяга шаулый тарала. Учагымда янам төннәр буе, ирекләнеп торам таңнарда. Яратуым бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очамын. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Гөлләр булып ятар идем, юлларыңа төшәлеп, күзләреңә бер карасам, кала җаным бушанып. Сөйдем сине, син дә мине, сөяргә ышанып. Әлдә сөям, әлдә сөям, әлдә сөям шашынып. Bu җырым сине, җаным. Тик яратуың диңгез дулкынындай,
Узган елны Фирдус Тимаев гастрольләр рекордсмены дигән номинациядә катнашып, җиңү яулаган. 2016 елда да Фирдус бер урында гына тормады. Шулай ук гастрольләрен дәвам итте. Быел татар эстрадасының иң популяр җырчысы TMTV премиясенә дәгъва кылырмы? Вакыт күрсәтер. Гадигіне түгел, менім сиген ярым, әйтерсің ілі, шәшек бәйлеме, ақлық сафлық шешкен, шушы шешек білен, язмышымны бірге бәйледім, күңелімде бары, шишме ағышлары, оның гына маңлы тауышы, керек түгел миңа, башқа güzellerde, керек түгел шетілер язмышы, şişelmesin ile yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Yaxşıdan da yaxşı табылыр deyip dağı Яңа хисселер эзли башыламам Бірге бәйләп куйган язмыш тиеннәрен Бір кайшанда сүтеп ташыламам Рәхмәт язмышыма, сине тапқаныма Йөрәгемнән чыга жыргына Синең исемеңне жырга кушам инде Кайта-кайта яшьлек языма Шишелмәсен иде yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Şişelmesin ile yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Gadigine tügel Минем сиген ярым, әйтерсең белә, шәшек бәйләме, аклык сафлык шешкән, шушы шәшәк белән язмышымны бергә бәйләдем. Әлеге резидентыбызга нинди генә номинация туры килмәс иде. Иң талантлы җырчы, иң танылган җырчы. Шулай ук ул иң яхшы гаилә дуэты номинациясендә дә катнаша алыр иде. Әйе дуслар, сүз Зәйнәп Фәрхетдинова турында. Хит парадыбызның абсолют лидеры Зәйнәп Фәрхетдинова. Беренче урын. Байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр,
birge yollar yolga yatar. Kullar kulda her şak bulurlar. Tapkan yarlar din par bulsan bürük. Canlı canğa birge uşarlık. Kanatlarına koyup dünyaga men birge koşarlık. Şundagana dağlar birge atar. Gözler gözüne nazlar, diler yazılar. Yazmış birge yollar yolga yatar. Kullar kulda her şak bulurlar. Sünmez, menge gitmez elle. Bäxtke sen şeyqa tükmesen. Xuday birge mehabbetin saklar. Şit yaplarga dizim şükmesen. Şundagına dağlar birge atar. Gözler gözüne nazlar, giler yazılar. Yazmış birge yollar yolga yatar. Kullar kulda her şak bulurlar. Şundagına dağlar birge atar. Gözler gözüne nazlar, diler yazılar. Yazmış birge yollar yolga yatar. Kullar kulda her şak bulurlar. Yazmış birge yollar yolga yatar. Kullar kulda her şak bulurlar. Kullar kulda her şak bulurlar. Шулай итеп саубуллашыр вакытта килеп җитте дуслар. Алда безне яңа ел, яңа уңышлар һәм яңа сынаулар көтә. Елларыбызны бердәм булып, бәхеттә һәм куанычта үткәрик. Тагын бер кат якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Бәйрәмегез онытылмаслык булсын. Яңа елда яңа уңышлар, яңа шатлыклар көтсен сезне. Ә музыкаль бейеклек командасы сезне яңа 2017 елда бары тик матур клиплар һәм популяр җырлар белән сөендерер дип сүз бирә. Яңа еллар белән. Пока!